Ханлы технологиялар һәм авыл хуҗалыгы үтешендә инновацион алымдар. Башкорт дәүләт аграр университетында ошы исем астында кәңәшмә үтте. Унда республиканың үтемлекселек, малсылык юнәлеше буенча сораулар кузгатылды. Республикала биоягулыкка күсү өчен мөмкинлектәр, авыл хуҗалыгы эшмәкәрлегендә электрон алымдар куллану буенча белгечләр нинди фикердә? Тулырак безнең хәбәрчеләр әзерләгән язмала. Студенттар махсус корылма ярдәмендә дизель ягулыгы, бензин, майдарның сифатын тикшерә. Буның өчен улар өлгө алып приборның кумтаһына куя. Анализ үткәрелгәндән соң ягулык күрһәткечләре кагыдга басылып сыга. Безгә ебәрелгән нефтепродукт, аларды без тикшерә тиешбез. Шул данныйларны без ебәрәбез предприятиеларга, алар шуны карайлар инде. Насыр нефтепродукт булга, без аларды шул тикшерәгәндә алар исправляйтеләр инде. Билдәле булуынса, техника торышына тап ягулыкның сифаты йогынты яһай. Шунлыктан лабораторияга 4 мизгел рәттән язгы сәсү эшләре алдыннан бихисап авыл хуҗалыгы предприятиеләре мөрәҗәгать иткән. Һөҗүмтәле техникалар сафтан сыкмаган. Бу лабораторияны яңырттык. Безнең университет күп яңа оборудование һатып алды. Ремонт үткәрделәр. Хәзер монда безнең мөмкинлекләр өстәлде. Шуның өчен лабораторияны хәзер сертифицировать итеп, яңадан развиваться итәргә шул направлениелар. Күрше лабораторияла дизель ягулыгы урынына рапс мае һыгалар. Белгечләр әйтүенсә, биоягулык авыл хуҗалыгы фермерларына үзләре үстергән уңышты файдалы куллану мөмкинлеге. Рапс мае дизель ягулыгы урынына без кулланабыз. Ул бик куе, шуга без аны йылытабыз 290 градуска тиклем һәм дизель двигателендә ягабыз. Һәм кайбыз дизель двигателен дизель ягулыгында һәм рапс маенда. Басуларда нисә гектар майдан нинди тизлектә эшкәртелүе, уның өчен күпме ягулык сарыф ителгәнен берничә рәттән киң кулланылган спутниктан күзәтү система аша белергә мөмкин. Белгечләр әйтүенсә, был эш барышын контрольдә тоторга булышлык итә. Гади смартфонга приложение куела, веб-версия. Төрле вакытта руководитель предприятиенең ул үзенең бүлмәсендә буларак кесә телефоныннан техниканың эшләгәнен, кайда йөргәнен, ничек эшләгәнен контрольдә тота. Башкортостандың авыл хуҗалыгы министрлыгы шулай ук параллель идара итү системасын индерү бурысын куя. Бу яңа алымды ГЛОНАСС менән җиһазландыруның киләһе этабы дип әйтергә мөмкин. Спутник навигация приборларыннан торган технологик комплекс техниканы тиешле юнәлештә хәрәкәт иттерә. Бу yerdə кабаттан эшкәртеп, ягулыкты бушка сарыф итмәү мөмкинлеген бирә. Экономияга китерә, бөтә корылмаларда куела, датчиктар куела, туп-тура йөртергә, дөрес космос аша позиционировать итеп кулланырга дигән. Ана шу яктан бүген каранык инде. Рәсәй галимдары катнашлыгында узган кәңәшмә яңа проектлардан тормышка ашуына булышлык итәр дип көтелә. Был үз сиратында республика авыл хуҗалыгы үсешенә ыңгай йогынты яһай. Шулай студентларга югары уку йортында алган белемде практик яктан ныгыту мөмкинлеген бирә. Фәния Юланова, Роберт Дәүләтбирдин, Яңалыктар, Өфе.